Ағиделнең ағын җирендә акта балыкларга азык юк. Үзем шәригатьнең юлын беләм. Күп хәсрәт күргәнгә язык юк. Бу юлларның авторы беренче татар шагыйрәсе Газизә Сәмитова. Менә шундый бөек затларны бүләк иткән Әстерхан якларыннан минем бүгенге әңгәмәдәшем. Таныш булыгыз. Бөтен Рәсәй һәм халык ара конкурслар лауреаты Илнур Еникеев. Зәңгәр кичләр буе эзлим сине, кайдасың син, исмең ничек, нинди соң син? Зәңгәр кичләр буе көтәм сине, ник һаман да килмисең син? Зәңгәр кичләр буе көтәм сине, ник һаман да килмисең син? Күңелемә тулган хисләремне җырга салып бер туйганчы сөйләр идем. Зәңгәр күкнең барлык йолдызларын синең килгән юлларыңа сибәр идем. Зәңгәр кичләр буе көтәм сине, ник һаман да килмисең син? Зәңгәр кичләр буе эзлим сине, кайдасың син? Исмең ничек, нинди соң син? Зәңгәр кичләр буе эзлим сине, кайдасың син? Исмең ничек, нинди соң син? Илнур, шундый матур җыр, искиткеч. Һәм инде менә монда сезнең хәзер репетиция бара. Бу җырны без сәхнәдә ничек, кайчан ишетә алабыз? Мин Татарстан дәүләт камера хорында эшлим. Һәм инде бу җырларны хорның концертларында ишетергә була. Дөресен әйткәндә, Яхин романсларын мин бик яратам. Бу романс белән мин дәүләт имтиханым тапшырдым. Әйдә, Илнур, рәхәтләнеп бер сөйләшик әле, әгәр дә мөмкин булса, тәнәфес ясап алсак. Илнур, менә мин сиңа карыйм да сокланып туя алмыйм. Дөрес, әле хәзергә сиңа Астраханнан килгән кеше буларак татарча иркен аралашу авырырак. Әмма ләкин син җырларыңны шундый дөрес иттереп, матур иттереп, бер акцент чыгармыйча татарча җырлыйсың. Менә ничек ирешәсең син шушындый төгәллелеккә, дөрес татар теленә? Әлфия апам, мин бәхетле бала булып үстем. Өйдә татар җырлары уйнады. Менә шул минем хәзерге вакытта саф татар телендә җырларга ярдәм итә. Менә әйткәнемчә, син бит инде Әстерханнан килгән безгә. Мин әйтер идем Әстерханны Рәсәйнең татар бишеге дип, чөнки анда 61 меңгә якын татар яши. Шулай да менә синең юлларың Казанга юнәлгән, син Казанга килгәнсең. Ни өчен нәкъ менә Казан? Нәкъ менә татар җырлары мине Казанга китерде. Мин Мәдәният институтына укырга кирдем. Минем укытучым Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Венера Хатовна Ганиева булды. Мин аңа шиксез рәхмәтле.
Аңа кадәр мин Астраханда татар җырлары конкурсында гран-при алган идем. Астрахандагы музыка җитәкчесе Румия Усмановна Идиатуллина шуннан соң мине Казанда узган татар моңы конкурсына җибәргән иде. Мин анда дипломант булдым. Илнур, менә телгә кайтып калсак, синең татар телендә шушылай авыр аралашуыңның тагын бер сәбәбе ул да булса, син бит катнаш никахтан туган егет дип әйтик инде бала. Синең әниең рус милләтеннән. Әйдә, бала чагыңа кайтыйк әле. Менә нинди тәрбия алдың син гаиләдә? Әйе, Әлфия апам, чыннан да мин катнаш гаиләдән. Әнием рус милләте кешесе, әти татар. Мин балачакта татар мектендә үстем. Әти белән без мәчеткә йөрдек. Мин мусульман кешесе. Шул ул вакытта гаиләдә ике диндә тигез күрелә. Без мусульман һәм христиан бәйрәмнәрен хөрмәт итәбез. Ә менә мәчеткә йөрүеңә, синең мусульман динен кабул итүеңә әниең берничек тә каршы килмәдеме? Һич юк. Киресенчә, минем мәчеткә йөрүемә ул сөенә. Һәр вакыт улым садака бирдемме дип, үзе үкскә төшереп тора. Монда инде әфәрин дип әйтергә кирәк синең әниеңә олы хөрмәт белән менә безнең бөтен тамашачылар аңа хәзерге вакытта карый торгандыр. Чөнки беләсеңме, гадәттә менә шушындый гаиләләрдә хаким тел, безнең менә рус теле бит индеме, ничектер кичкенә телләрне юта. Ягъни урыс белән татар кавыша икән, күпчелек гаиләләр рус теле ягына борылалар. Ә монда сезнең менә килеп чыккан киресенчә. Әфәрин, әниеңә, шулай да менә әниеңнең милләтенә мөнәсәбәтең. Мин әниемнең милләтен бик хөрмәт итәм. Һәм җир йөзендә барлык милләтләрдә хөрмәткә лаек дип уйлыйм. Бу күренеп тора. Илнур, менә синең бит инде паспортың буенча да Илнурайма уйлап чыгарылган исем түгел. Катнаш гаилә булганда гадәттә уртак исемнәр. Урысча да булмасын, татарча да булмасын. Мәсәлән, анда Артур, Тимур, менә шундый исемнәр кушарга яраталар. Ә сиңа менә чын татар исеме кушканнар. Үзеңә ничек исем кушылган? Ни өчен менә Илнур дип сиңа кушканнар? Кызыксынганың булдымы исем кушу тарихы белән? Илнур исеме миңа әбием Сәйдә белән бабам Рафик кушкан. Мин аларга рәхмәтле. Чөнки бу исем миңа бик ошый. Илнең нуры булып халкыма хезмәт итәсем килә. Синең искиткеч матур исемең. Әбиең белән бабаң алар Әстерхан өлкәсендә яшиме? Әйе, минем бабай һәм әбием ул чын Әстерхан татарлары. Илнур, беләсеңме, менә мин сиңа карап торам да, синең менә һәрбер чәч төбеңә кадәр дип әйтим, татарлыгың күренеп тора. Син менә чын татар егете булып, татар җанлы кеше булып үскәнсең, алай гына да түгел. Син үзеңә татар кызын караткансың, һәм инде татар кызына өйләнгәнсең. Сөйләп үт әле. Кем ул? Ничек таныштыгыз? Әйе, мин чын татар егете. Чыннан да хатыным Наилә белән менә инде 10 ел бәхетле гомер итәбез. Алла бирсә, киләчәктә балаларны да татар рухы белән үстерергә хыялланабыз. Илнур, менә сине сәхнәдән караган кешеләр бөтенесе белә, күрә, әйме, синең татарлыгыңны исбатлаучы тагын бер әйбер, синең bütün костюмнарың да милли чигешләр белән эшләнгән, шулай бит? Шулай. Синең шушы милли чигешләргә, милли орнаментларга айрата зур мәхәббәтең. Мин әле күрдем, синең хәтта аяк киемеңдә милли читек сәхнәгә чыга торган. Татар сәнгатен хөрмәт итүче артист милли киемнән булырга тиеш. Бу минем фикерем.
Бик матур, бик матур. Һәм инде менә син бит бик күп йөрисең Рәсәй төбәкләренә, татарлар белән очрашырга, яме үзеңнең Рәсәй төбәкләрендәге татарларга җырларыңны бүләк итәргә. Син чит илләргә барасың, һәм инде менә шушы костюмнарың сине чыннан да татар милләтеннән икәнен күрсәтеп, татар милләтенә карата мәхәббәт һәм синең җаныңда горурлык уята торгандыр. Тамашачыларга, татар халкына карата мәхәббәт әлбәттә. Илнур, менә Рәсәйдә бит инде без татарлар, субханалла. Экран артында утыручы татар милләтенә нинди теләкләреңне җиткерер идең? Русча яхшы бел, татарча да яхшы бел, икесе дә безнең өчен бик кирәкле матур тел. Әфәрин, әфәрин, Илнур. Шәйхи Маннурның менә шушы матур шигъре белән без инде тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Басқатлауырға жер үстіне, умарза яшыға қарағыз. Умарза яшыға, умарза яқалқа, умарза ясуза sabahın. Umarza yaşığa, umarza yaqalqa, umarza yasuza sabahın. Umarzaya biktiz üsep şığa, bik azgına yeşi turayım. Umarzaya biktiz başın askaya, umarzaya sulama. Min yaşar idem yasavşı, zor şaşaklar bilen jayılıp. Yok min ölmez idem umarzaya kebek, umarzaya kebek bayağım. Yok min ölmez idem umarzaya kebek, umarzaya kebek.